15 так нидән Киевтан киттек. А юк, Кузбасстан киттек Киевка, Киевтан киттек Львовка, бандитларның кайнаган җиренә. Менә шундый. Алар элеккеге Польша җирләре, поляклар торганнар анда. Поляк, поляклар җире, венгрлар җире булган. Гәзиттә бар ич әле. Хәзер алар э, үзләренең җирләрен даулый башларга мөмкиннәр дип язган. Шундый. Тагы ниләр, теге заманда искә төшә инде ул. Бөтенесен уйлап утырасың. Поездда ничә кеше идегез? Анда э, э, эшлибез инде. Бер бик әйбәт иптәш бар иде машинист. Ул мине үзенә алмакчы буладыр иде. Бер Ибрагимов дигән бер кеше бар өченче. Тәрәзәгә башын куйган да йоклый бу. Бер-ике тапкыр эндәште дә, Каен, э, Каенсар дигән ни бар анда станция Шәмәрдәнгә, Ветская Полянга барганда. Бу кызыл ут яна бит хәтергәндә. Теге теге кешене куып төшердек. Машинист кереп китте вокзалга. Ә мин бер үзем тегендә, машина эчендә. Күмерләрне яйлап китереп куйдым, әйберләрне бөтенесен. Теге кеше вагон артына кереп качкан да, машинистның киткәнен күргәч, минем янга менә дә, син ди, аның белән эшләмим әйтте, мин булдырмыйм дип әйтте, аны ди, хәзер ди, тимер юл полициясе алып китә ди. Мин әйтәм, бернинди гаебе дә юк ич анда. Сине үзеңне алып китәләр. Анда исерекләрне вообще кертмиләр дә, алмыйлар да.